Узак яшәрмен дип, йөрәк тибә. Ашкына күңел һәр эшкә, әллә эшем бәхет китергәнгә, мин тормышка гашыйк. Тормышка. Исәннәрмесез, хөрмәтле телевизор караучылар һәм уенда катнашучыларыбыз. Тапшырубызда юкка гына Гөлшат апа Зайнашеваның «Мин тормышка гашыйк» исемле шигъри юллары белән башлап җибәрмәдек. Бүгенге тапшырубызның кунаклары нәкъ та шулай тормышка сөенеп яшәүче Саба ханымнары. Һәм аларның оешмалары да Хәят актив хатын-кызлар оешмасы дип атала да. Ә без аларның үзләре белән якыннанрак танышабыз. Беренче уенчыбыз Уңган Хуҗабикә. Эшмәкәр, Саба районы мөхтәсибәтенең баш хисапчысы Гүзәл Шарифуллина. 3 бала анасы. Эшмәкәр, Хәят актив хатын-кызлар оешмасының баш мие Гөлнара Фәтхрахманова. Һәм инде өченче уенчыбыз шулай ук 3 бала анасы. Фермер, яшь блогер, шунысын айтып китәргә кирәк, сыр алиһәсе Гүзәл Садыкова. Мөхтәрәм кызлар, дип эндәшим әле үзегезгә. Уеныбызны башлап җибәргәнчә, әлбәттә инде бүгенге уенның кагыйдәләре белән бераз гына танышып китәргә кирәк булыр. Менә шушы экранда шакмаклар бирелә. Шушы шакмакларда 22 сорауның җавабы яшерелгән. Әлбәттә инде сораулар миннән, сез шушы сорауларга җавапны каршыдагы өстәлдәге төймәләргә басып яңгырата алачаксыз. Һәрбер дөрес сорауга тапшырылачак 1 балл. Шунысын әйтеп китәргә кирәк, безнең башваткыч тапшыру шунысы белән аерылып тора. Һәрбер уенда катнашучыбыз бүген бүләк-бүләк кайтып китәчәк. Ә инде уеныбызда иң күп балл җыйган уенчыга супер уенда катнашырга тәкъдим ясалачак. Шушы супер уенда катнашып, супер уендагы сорауга супер иттереп җавап та биреп куясыз икән, Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясе тарафыннан әзерләнгән супер бүләкне дә алып кайтып китәчәксез. Ул да булса автомобиль! Мөхтәрәм тамашачылар, уеныбызны башлаганчы сүзне Хәят актив хатын-кызлар оешмасының әгъзасы, шулай ук Сабаның алдынгы карашлы хатын-кызларының берсе Эльвира Ринат кызы Галимуллинага сүзен тапшырабыз. Рәхим итегез. Хөрмәтле тамашачылар, алып баручы, бүген башваткычта кунакта безнең Хәят клубының 4 кенә вәкиле, калганнары зур кайнар сәламнәр җиткерде сезгә. Хәят ул алдынгы карашлы һәм максатчан хатын-кызлар клубы. Безнең эшчәнлегебез күп тармаклы. Иң беренче максатыбыз иде Саба гүзәл ханымнарын берләштерү. Эшли башлагач инде Саба районы белән генә шикләнеп булмый дип уйладык. Чөнки республикабызның, илебезнең, планетабызның гүзәл хатын-кызлары белән төрле проектларга эшләргә керештек. Тормышның асылын, гаиләне ныгытуга булган чаралар уза. Ул безнең төрле буын вәкилләре белән уза. Безнең инде менә шундый клубтан кичкенә генә күчтәнәч бар, торт һәм безнең монда хатын-кыз образы түгәрәк эшендә. Түгәрәк ул тормышның тулылыгын күрсәтә һәм берләшүне аңлата. Хатын-кызның карашы инде үзәккә юнәлгән. Аның да мәгънәсе бар. Безнең бит инде ират тормышта бәхетле булсын өчен аңа социаль реализация кирәк, яңа үрләргә менергә кирәк. Хатын-кызның чын бәхете гаиләдә дип уйлыйм. Хатын-кызга ана булу бәхете бирелгән. Безнең Хәят исеме дә тормыш дип тәрҗемә ителә. Тормыш чәчәк атсын дибез. Безнең логотип айлы күк йөзе фонында. Һәм инде ул шуны аңлата. Хатын-кыз караңгыда яктылык бирә, йолдызларга карап хыяллана белә. Һәм шуны әйтәсе килә. Хатын-кыз чәчәк атса, гаиләбездә бәхет, илләребездә тынычлык булыр. Шушы татлы күчтәнәшебезне сезгә тапшырабыз. Ой, рәхмәт! Кызлар, уеныбызны башлап җибәрәбез. Беренче сорау. Сулдан уңга 5нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Аңа омтылалар. Аңа ирешәләр. Нәрсә бу? Иң беренчеләрдән булып безнең гүзәл Максат. Һәм дөрес, беренче бал сезнеке. Максат дигәннән Хәят оешмасының максаты нәрсәдә аның? Гомумән сез нәрсәләр эшлисез, нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? Без Гөлнара белән бер чарада танышкан идек. Ул шунда үзенең
хатын кызлар клубы булдыру турындагы у фикерләре турында сөйләгән иде. Һәм бәлки шул вакытта ук безнең шушы оешмага орлык салынгандыр да. Соңрак без тагын да бүтән чараларда очрашкаладык һәм бу идея безне һаман да зәрлекләп барды. Һәм ниһаять без уйлаштык та, җыелышып, шушы оешманы булдырдык. Хаят дип без аңа шундый матур исем куштык. Хаятның төп максаты хатын-кызларны берләштерү. Менә уңган хуҗабикәләрне берләштерү бигрәк тә бит инде. Бүгенге көндә бик күп безнең бар уңган хуҗабикәләрбез өйдә балалар белән декрет ялда утыралар. Аларны менә үзебез белән куядыр алып бару, аларның кул эшләрен күрсәтү, алар бөтенесе шуның хәтта булганнар, һәрберсенең үзләренең хатын-кыз бит ул хыялый. Һәрберсенең үзенең менә кул эшләре бар. Сез бүген менә безнең студиябызда күреп торасыз инде. Безнең бөтен әйберне менә монда кызлар эшләп җибәрделәр. Менә шушы бүләкләр белән танышып китегәл. Нинди күчтәнәчләр бар монда? Менә мин инде алып килдем. Күчтәнәчләр, менә бу крымская пахлава дибез инде без. Моны ясый безнең гүзәл исем. Безнең Хаятта 6-7 гүзәл бар. Ничек адашып буталып бетмисез соң? Буталмыйбыз. Безнең һәрберебезнең исемнәре бүленгән. Мәсәлән, безнең Кушамат белән менә безнең гүзәл Сырная королева. Сырная королева. Әйе. Сезнеке? Мин булсам барда була. Гүзәл булса барда була. Әйе, булса була дип әйтәбез. Менә ул кыз безгә пахлавалар бүген пешереп җибәрде. Яхшы. Менә шушындый агач әйберләрдән без үзебез эшлибез. Минем ирем эшли шушындый агач әйберләрне. Сезгә менә бүләк итеп алып килдек. Бу мәңгелек календарь. Бөтен елга дигәч, димәк, бөтен айга да туры килә. Бөтен айга да, бөтен елга да туры килә торган календарь бу. Яхшы. Менә монда инде сез күрәсез, менә бу светильник. Буларны эшли безнең Зөлфия апа, Шәмәрдәннән бик булган хатын. Менә монда мозаикалар безнең Адаренко сәләтле балалар мәктәбеннән җибәрделәр. Яхшы, рәхмәт. Шул чаклы матур һәм үзенчәлекле күчтәнәчләр килгән безнең тапшырга бүген 1 балны сезгә биреп куйык әле. Гүзәл булса була. Булса була, 1 бал сезнеке була. Шәмәрдәндә менә безнең Алсу бар, ул безнең скрапбукинг белән шөгыльләнә. Сразу әйтеп куйык, алар безнең эшлиләр. Алар эштә, менә ул самозанятый безнең Алсу шундый әйберләр ясый. Бу бик матур альбомнар, фотоальбомнар ясый, открыткалар ясый. Аннары менә шунда безнең балалар белән Эльмира Киняшевна иҗат үзәгендә. Менә шундый әйберләр ясыйлар балалар белән. Менә минем дә ул балалар кулы белән эшләнгән әйбер бу. Беренче золотой лауреат узган елны конкурста булды. Шушы изделие. Безнең Алсу Марсовна бар име, шундый матур ул Мәскәүдә итальянецта укып кайтты 2 ай. Менә шул мозаичное искусствога име. Шуннан хәзер инде ул балаларга өйрәтә. Татар орнамент буенча алар хәзер проектны җитештерәләр инде. Мозаика татар орнаментта ясыйлар. Аннары безнең резинкалар ясаучы Гүзәл бар. Гүзәл безнең үз куллары белән менә шулай матур итеп резинкалар ясый. Аннан соң хәзер әйтәләр бит инде бик модага кирип китте инде ул мыльный розалар. Сабыннар. Шулардан бик матур букетлар булдыра ул безнең. Әйтәм бит, өйдә әле ул инвалид балада тәрбияли. Менә шуннан да ул вакыт табып, шушындый эшләр белән шөгыльләнә. Менә сез яңадан әйдәгез кызлар булдырабыз, ярмаркада катнашабыз. Беренче ярминкәләргә әйдәп баручы Гүзәл инде безнең. Менә монда бик матур курчаклар тагын күрәсез, кулдан эшләнгән. Әйе, ул Эльвира апа безнең ясый. Эльвира апа ул безнең Сатыш авылыннан. Эльвира апаның ул курчакларга карамыйча аның 200 квадрат теплицасы бар. Менә бит. Аның эш малае, ул эшли, ул балалар иҗат үзәгендә балаларга рәсем сәнгате тапшыра. Теплицасы да бар. Һәм шушындый эшләр дә шулай. Кәҗәсе бар, сарай тулы малы бар, кәҗәләр асрыйлар алар. Сыр ясый. Һәм дә ул татар орнаменты белән брошкалар ясый. Аның искитмәле ул брошкалары аңа чираттырып алып бетерәләр брошкаларын. Менә Сырная королева дип сезне юкка гына таныштырмадылар. Сезнең авызында ишетәсе килә. Әйе, безнең гаилә фермабыз бар. Без сөт сыерлар асрыйбыз. Һәм менә бер юнәлеш буларак без хәзер сыр җитештерә башладык. Сырның менә монда мин сезгә алып килдем күчтәнәч итеп берничә төрен. Сез дә авыз итеп карарсыз әле. Без инде күптән сырны кибеттән сатып алмыйбыз. Только Гүзәлгә генә заказ бирәбез. Кичкенә түгәрәге адыгейский сыр, аның кырыенда зуррак түгәрәк ул сыр панир дип атала. Булар икесе дә кыздырырга яраклы сырлар. Ягъни мәсәлән, кыздырганда алар эреп акмый, аларны гарнир буларак бирергә була. Менә бусысы йомшак сыр, бу примасали, бу бутербродлар, запеканкалар өчен бик тәмле сыр. Галәмәт кызлар, монда сезне тыңлап торсаң, гел сезне генә тыңлап торасы килә. Шушы урында генә
Тормызга басып җибәрик тә, һәммә барчагызга да бер шәр балны бирик тә, алкышлап кына куйык. Рәхмәт үзегезгә. Шунында үзебезнекен, Сабаныкын, Татарстанныкын сайлады бит әскеләр. Нәкъ шулай. Уен алга таба дәвам итәрбез. Чираттагы сорау өстен аска беренче сан 5 хәреф. Кызлар, бу татар халык җыры, Эрбет дип атала, бәлки ишеткәнегез бардыр. Төшеп калган сүзне белергә кирәк. Су буйлары, су буйларында шушы, су буйларында менә шушы, суга барсам елап кайтам аккан суларга карап. Дип җырлана ул. Сыр алихасы җайлап кына басып тора безнең төймәгә. Таллар. Таллар ди. Менә таллар дигән сүз сыйып бетми шул монда сыр алихасы. Таллар дигәндә 2 алла хәрефе булыр иде, ләкин монда безнең бер генә лана китереп кыстырырга була. Нарат. Төймәгә басырга кирәк. Гөлнара ханым. Һәм җавап дөрес. Нарат бер басызныкы. Нарат буенча безнең шундый матур тарих бар. Узган атнаны гына безнең бит Гульнара, безнең Гульнара бер библиотекада эшли торган кыз, бер үзе генә 300 нарат утыртты. Беләсезме шуны? Итаннан кайтышка утыртып бетерде уланы. Уларны кыяларга утырта. Кыяларга утырта. Менә шундый кеше бездә бар. Шушы Хаят оешмасында, оешма бар, Садовый компания, үзләренең гаилә компаниясе. Алар шушының белән шөгыльләнәләр. Безнең бит инде районда бик матур парклар хәзер барлыкка килде. Шушы паркны яшелләндерүдә, матурлауда, гел менә яңалык кертүдә шушы Эльвира белән Алим бик зур көч куя районда. Безнең Эльвира таныштырган кеше безнең Эльвира инде. Хәтта безнең менә зиратта, менә үзебезнең үзәк центрда зират бар инде нидә, Сабада. Хәтта ул да безнең китәренеп алынмаган. Ул бик матур агачлар белән тора безнең бүгенге көндә. Ел сайын конкурс оештыралар Эльвира. Менә алар бер үсемлек бирәләр, балалар шуны көн сайын төшереп, аннары ахырда инде су сибеп, үстереп, аннары тәрбиялиләр инде. Шушы балаларга Эльвиралар бүләк итәләр. Менә Эльвираның сөйләгәне бар. Аларда кактуслар бик күп икән. Офисларына кереш кактус бик күп икән. Бер малай шушы кактуска бик каты гашык булган. Һәм ниндидер уларның мастер-классында катнашкан дип хәтерлим. Шушы малай га килгәч, конкурста катнашкачмы, җиңгәчме, шушы кактусны бүләк иткән Эльвира. Шушы малай, шушы кактусны бүгенге көндә менә шушының хәтле булып үскән шул кактус. Тәрбияләп, сулар сибеп, карап. Эльвира ул фотоны күргәч, җаныкаем җылап утырды инде ул кактусны күргәч. Менә ул бит инде безнең өчен күп кирәк түгел инде. Менә кешене әзрәк бәхетле итсәк, юктан гына күңел була, юктан гына хәтер кала дип юктан әйтмиләр. Менә күп нәрсәләргә күзләрне ачасыз, Сабага шактый йөрергә туры килә. Менә сез әйтеп сөйләп күрсәткән әйберләрне бер дә игътибар итеп караган юк. Сез Рафил кишпән концерт белән киләсез дә китәсез. Анда көндез килергә кирәк шул безгә Сабага. Димәк, без киләчәкбез көндез. Алла бизә. Көтеп калабыз. Рәхмәт сезгә. Чираттагы сорау өстен аска 2нче сан 5 хәреф. Мәкаль укыйм, мәкальнең бер сүзе төшеп калган. Йокы нәрсә теләми? Иң беренче безнең булса була гүзәл басты. Гүзәл. Ястык теләми. Монда әфәрин дип кенә әйтергә кирәк. Бер бал сезнеке. Гүзәл ханым. Иң беренче ярминкә әзерләгәндә безнең ретро стилендә булды инде ул. Хәтта без анда әбинең иске өеннән имән шифонерны 4 мужик алып чыгып, ярминкәгә алып чыктык. Һәм шушында безнең бар Рифкат абый, Теләшинеке инде ул үзе, аның музее бар. Бик көчле музей. Аның шундый сәндерә кухня ягында сәндерәсе инде һәм шунда бик зур ястык. Менә элек шулай ястыкка ятып булган бит, бәләкәй мендәргә түгел. Менә шушындый ярминкәне оештырганда, менә шундый элеккеге әйберләрне булдырырга тырышабыз. Шушы хуҗа эзлем ярминкәсен ның идеясы каян барлыкка килде. Безнең бер кызыбыз, ул турагент булып эшлидер, һәм Гарәп әмирлегендә ул күреп алган ателдә шундый кичкенә генә ярминкә. Анда кызлар үзләренең кул эшләрен апчыгып, килгән кунакларга тәкъдим итә торган булганнар. Хәзер ул безгә шушы ярминкә турында сөйләде. Без бу ярминкә белән бик кызыксындык, ләкин бу фикер ничектер бер ара тынып калды. Шуннан соң безнең оешмага Лилия исемле кыз кирде. Ул бик оста бәйләүче, ул шәлләр бәйли, носкиләр бәйли, нәрсә генә бәйләми, нәрсә әйтсәң шуны бәйләп бирә. Һәм ул әйтә:
Кызлар дей, менә минем дей, 5 шәлем бар дей, 10 нос кием бар дей, шуларга хуҗа юк дей. Әйдәге шуларга хуҗа табыйк әле, ярминкә оештырыйк әле дей. Без хәзер дәррәү моны күтәреп алдык та, әйдәгез әле без безнең бит һәрбер оешмада һәрбер кызның ниндидер бер шөгыле бар. Без кичкенә генә булса да бер ярминкә оештырып алыйк әле дибез. Һәм без интернет шелтәренә бирдек белдерү. Шул белдерүне күреп алганнан соң районыбыздагы кызлар мин дә катнашыйм әле, минем дә кул эшләрем шундый күп, мине дә алыгыз әле оешмагызга дип, без шулай 6-7 кыздан без бер мәлле 50-60 кызга җыелдык. Күз алдына китерәсезме? Күз алдына килми бу. Бүген көндә 50дән артык кеше бездә. Сезнең оешмада. Безнең оешмада. Галәмәт. Шаккатмалы бит бу. Рәхмәт үзегезгә. Барабыз алга таба чираттагы сорау сулдан 10-га 7нче сан 5 хәреф. Кияүгә чыккан хатынны башка төрле кем дип атыйлар? Ханым. Дөрес, ханым! Гүзәл бер бал сезнеке. Сулдан 10-га 6нчы сан 6 хәреф. Коммерция яки бизнес белән шөгыльләнүчене кем дип әйтәләр татарча? Сыр алихасы. Эшкуар. Эшкуар. Сез эшкуармы? Әйе. Димәк, бу бал сезнеке. Бу бал сезнеке. Бу эшчәнлегебезне алып барырга хәзерге вакытта безнең район җитәкчесе безгә бик нык ярдәм итә. Без менә аның янына үзебезнең идеялар белән кергәч тә, якты йөз белән ул безне каршы алды. Һәм ул үзе дә халык иҗатына мөкиббән киткән кеше. Ул да кул эшләрен, осталарны бик ярата, бик хөрмәт итә. Шуңа күрә ул безнең шушы идеяларны хуплап алды. Балаларга дөрес тәрбия бирү, дөрес юнәлеш күрсәтү өчен дә ул алдагы безнең буыныбыз өчен дә җан ата торган кеше. Шуңа күрә бик зур рәхмәт аңа, безне шушылай, безнең һәрбер идеябызны күтәреп, хуплап, безгә ярдәм кулы сузган өчен. Дәвам итәрбез алга таба. Чираттагы сорау өстән аска 3нче сан 5 хәреф. Кемне дә булса кыерсытырга, кимсетергә бирмәү. Ничегрәк атыйбыз бу сүзне? Сыр алихасы иң беренчеләрне булып тимәгә басты һәм җавапны да сездән көтәбез. Яклау. Һәм бу дөрес. Бер бал сезнеке. Гүзәл. Организацияга мөрәҗәгать итсәк тә, безгә һәр вакытта да ярдәм кулы сузалар. Мәсәлән, безнең Саба районында бар авыл хуҗалыгы күллияте. Алар безгә волонтер ярдәме күрсәтәләр. Безнең күптән түгел генә узган хуҗа эзлем ярминкәсендә алар безгә бик зур ярдәм иттеләр. Иске фотоны алдык та һәм шул фотога без җан бирергә уйладык. Менә ул студентларның шуның кадәр оста уйнаулары, менә шып-шын халык артистлары уйнаган күк, алар уйныйлар. Без аларга шаккаттык, алар бийләр дә, җырлыйлар да. Алар шуның кадәр җыр сүзле, шын мәгънәсендә аңлашыла, бу балаларны тәрбияләүдә бик зур профессионаллар көч куя. Дәвам итәбез алга таба. Чираттагы сорау өстән аска 4нче сан 5 хәреф. Секунд, минут, сәгать, ел, гасыр иң беренче Гүзәл ханым. Вакыт. Һәм ул чыннан да дөрес. Бу балны без сезгә тапшырабыз да. Вакыт дигәннән сез бит менә бу эш белән генә шөгыльләнмисез. Сезнең бит дәүләт эшләре дә бар. Кайлардан вакыт табып бетерәсез шушының чаклы галәмәткә? Моның өчен инде иң беренче Рафил рәхмәт итәсе килә үзебезнең ирләребезгә. Әгәр дә өйдә тынычлык булса, ирләр бездән канәгать булсалар, барсы да була. Мин мәсәлән, бухгалтер булып эшлим. Үземнең ИПда мин эшмәкәрлегем дә бар, эшмәкәр эшемдәге бит инде. Яңадан кызлар белән шушы бердә кайнашып йөрибез бит әле. Әле бит кайнашу гына түгел, аның бөтенесен булдырырга кирәк. Шулай. Менә шушы урында инде бик зур итеп рәхмәт итәсе килә һәм сәлам җибәрәсе килә үзебезнең ирләребезгә. Әйе, сәлам җибәреп куйдык, алкышлап куйдык аларга. Вакыт дигәннән безгә вакытны табарга безнең кайнаналарыбыз, әнкәйләребез, әниләребез дә бик нык ярдәм итә. Безнең оешмада күп кызлар, алар күп балалы әниләр.
Шуңа күрә без шушындай җәмгыять эшләре белән шөгыльләнгәндә балаларны әлбәттә урнаштыру җаен кирәк. Шуңа күрә безнең кайнаналар бер вакытта да Алланың рәхмәте юк дип әйткәне юк. Кая барасың да дип сораганы юк. Нишләп йөрисең дип тә әйткәннәре юк. Ярар, әлбәттә безнең балалар бит инде алар дип рәхәтләнеп алып калалар балаларны. Сәлам әйтергә кирәк аларга. Бик зур сәлам, бик зур рәхмәт. Минем дә шулай бүген Гүзәл апа, минем иптәшемнең апайсы, минем кайнанам, бала белән минем 7 айлык бала шуның белән калдылар. Беренчедән мин андыйрак юлга чыктым. Менә аларга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Күп итеп кайнар сәламнар миннән. Сәлам һәм сабырлык аларга. Яхшы кызлар, алга таба дәвам итәрбез. Чираттагы сорау сулдан уңга 9-нчы сан 5 хәреф. Бу әйбер әше яки төше була. Гүзәл ханым. Камыр. Әлбәттә камыр. Әше камыр, төше камыр дип сөйләшәбез. Бер балны сезгә тапшырабыз камыр өчен. Тапшыру башлағанда бик матур торт бүләк иттек бит инде. Шушы тортында безнең хәяттә тора торган Гүзәл апа пешерә. Ул тоже бүген көндә инвалид бала тәрбияли. Гомер буе таксида эшләгән Казанда хатын, бүгенге көндә ул инвалид баласын тәрбиялейме? Авылда шушы хатын җитмәсә шул 45 яшендә инде ул реабилитация вакытында рәсемнәр яза башлады. Ул тортлар да ясый хәзер. Тортлар пешерә, рәсемнәр ясый. Менә шундый уңган оста Гүзәл апа безнең бар. Ул менә Сабадан чит авылда тора инде, Сабаның үзендә тормый. Хәтта җыелышларга ул велосипед белән менә безгә Саба. 10 километр булса да юлбаттан Сабага велосипед белән менә. Менә шундый. Мөгъҗизалы кешеләр бар инде сездә. Шаккатмалы. Яра. Әйе, алкышлап куйган. Карагыз әле, шундый сорау туа. Менә нинди проектлар бар сездә тагын? Бу бер генә юнәлешле оешма түгел аңлавымча. Безнең яңадан шундый бер проектыбыз бар, килен белән кайнана. Шушы араларда инде без әзерләнәбез уйла дигән интеллектуаль уенга. Гаилә кыйммәтләре темасына анда безнең шушы сорауларны әзерләде Ризаетдин Фәхретдиннең музейының директоры Диләрә ханым. Алдагы уеныбыз була инде Сабаның 90 еллыгына башлаган. Быел безнең Сабага 90 ел. Шуңа багышланган була. 3нче уенда безнең 100 еллыкка Татарстанның һәм безнең финал. Менә шушындый әйберләр белән кайнап йөрибез. Тагын бер балалар өчен булдырылган тәти исемле проект бар. Бу проект декретта утырган әниләргә ярдәм буларак оештырылган иде. Тик үсә барган саен ул күбрәк мәйданны яулады. Һәм без бу проектны фәлсәфәсе итеп, ана белән баланың күмәк үсешен алдык. Бала анадан күп әйбергә өйрәнә алган, ана да баладан бик күп әйберләргә өйрәнә ала. Мәсәлән, ул бер вакытта да төшелеккә бирелмәү, эшкерсезлек, кызыксынучанлык. Һәм менә шушы сыйфатларны без балаларда үстерергә, ата-аналарда аларны ныгытырга булышабыз. Төрле бәйрәмнәр, мастер-класслар уздырып, без шушы максатыбызга ирешергә телибез. Амин. Ирешергә насыйп булсын. Бердән бер направлениесе серле сандык безнең ул тәти клубында бар. Серле сандыктан без матур китапларны шунда куеп, балаларны җыеп, шул серле сандыктан китапны алып, балаларга әкиятләр укыйбыз. Менә шундый матур чараларда үткән. Татар әкиятләре. Шушы әкиятләрнең берсен бүген укып та күрсәтсәгез, әлбәттә. Бик яхшы булыр иде. Рәхмәт итегез. Исәнмесез балалар. Күрәсезме, без бүген сезнең белән нинди серле җирдә, серле җирдә бик күп мөгъҗизалар очрый. Әйдәгез карыйк әле, серле сандык безгә бүген нинди маҗаралар алып килде икән. Балалар, сез беләсезме соң, ни өчен кирпенең инәләре шуның кадәр күп? Борын заманда аның бер инәсе дә булмаган. Әйдәгез, шул турыда әкият тыңлап китик әле. Борын заманда җир йөзендә бөтенләй кыш булмаган. Гел җәй генә патшалык иткән. Болыннар шау-чәчәккә чумып, агачлар мул җимештән сыгылып утыра икән. Кояш туры карагач, җиләк җанварда күлмәкчән генә йөргән ди. Бер вакыт кыш килә дигән хәбәр таралган. Кыш үзе дә озак көттермәгән, суык җилләр исә башлаган, кар төшкән, җәнлек җанвар бик аптыраган. Нишләргә? Урман хуҗасы Аюхан күп уйлап тормаган, ерак таныш белешләреннән барлык җәнлекләргә дә тун тектерергә җитәрлек тире кайтарткан. Ул чакта кирпе түгүче булып эшләгән ди. Аның бик күп энәләре булган. Тотынган бу менә шул энәләре белән җәнлекләргә тун тегәргә. Кыш килеп җиткәнче һәммәсенә дә тун тегеп биргән. Караса,
Үзенә тун тегеп киярлек тире дә калмаган. Шуннан соң Керпе күлмәгенә энәләр кадап чыккан да тунлы булган. Әмма аның туны салкын җилләрдән сакламаган шул. Керпе салкынга түзә алмыйча, җирне тишеп, өн ясаган да шунда кирип яткан. Менә балалар, белдегезме, ни өчен Керпе безнең кышкы йокыга тала икән? Афарин, бик рәхмәт гүзәл. Менә нәкътә балачакка кайткан сыман булдым да куйдым инде. Шуңа күрә бер балны сезгә кызганмыйча тапшырыйм. Кызлар, уйныбыз алга таба дәвам итәбез. Чираттагы сан, сулдан оңга 8нче сан, 4 хәреф. Безне артка борсалар да, без кабат. Гөлнара ханым, Алга. шуннан да алга. Бер балны сезгә тапшырам. Уйнатасыз, безнең дә сезгә бер сорау бирәсебез килә. Әйдәгез. Гаиләдә 9нчы бала. 9. Милләтнең атасы. Күп кырлы профессия иясе. Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шарипович Шәймиев бер һөнәр иясенә бик нык көнләшеп караган. Шушы һөнәрне атагыз. Менә беләсезме ничек? Минтимер Шариповичны күзәткәнем бар, ул бик матур җырлый. Шулай. Бип тә җибәргәнен сизгәнем бар. Менә аның бер әйткән сүзе бар. Бу турыда миңа Татарстанның халык артисты Кирам Абыйсатиев әйткән иде. Кирам, синең шикелле гармунда уйнарга өйрәнә белмәдем мин дип. Хәйер, димәк мин бу сорауга дөрес җавап бирдем. Сезгә бер бал. Бер бал минеке! Рәхмәт. Дәвам итәрбез алга таба кызлар. Өстән аска 10нчы сан, 8 хәреф. Россия Федерациясе субъекты. Гөлнара ханым. Мордовия. Эй, шулай Мордовия фәри. Гөлнара ханым, бу бит сезнең туган төбәгез. Мен үзем Мордовиядан, Татар Пешле авылыннан күп итеп сәлам, кайнар сәламнәр җибәрәм минем укытучыларыма, әни әтиләремә. Барысына да күп итеп сәлам. Мине шушы Мордовияда тәрбияләделәр инде. Шунда үскән бала мин. 5 ел элек кияүгә чыктым бит мин инде. Иптәшем белән без Мәскәүдә таныштык. Мордовиядан мине Мәскәүгә чакырдылар эшләргә. Дөрестән 5 ел элек мин татарча совсем сөйләшмидем. Бөтенләй дә сөйләшмидегез. Бөтенләй дә сөйләшмидем, бер сүз дә белмидем. Мине кияүгә чакырган вакытта да мин аңламадым мине кияүгә чакырганны. Менә шул 5 елда инде әкрен генә татар телен өйрәнә башладым. Нишләп менә Мәскәүдән кайттыгыз соң сез Сабага? Иптәшем белән танышкач, инде кияүгә чыккач, 3 ел без бергә инде шунда Мәскәүдә эшләдек. Безнең 2 бала шул вакытта туды. Балалар сөйләшә башлаганда без уйладык инде бу балаларга татар телен кертәсе бит инде. Алар русча сөйләшә, ана телендә сөйләшергә тиеш бит инде ул балалар. Миңа бик үземә читен. Хәзер бүгенге көндә мин татар телен өйрәнәм. Ул ана телем миңа бәләкәй чакта керсә иде, миңа җайлырак булыр иде бит инде. Сезнең белән дә бүген күбрәк сөйләшеп алыр идем. Чөнки минем фикерем күбрәк урысча уйлый идем мин, ниме? Но менә 1 ел Сабада яшәп инде, Аллага шөкер, дугамны татарча кылам мин бүгенге көндә. Менә безнең өчен бу бик мөһим инде, безнең балаларыбыз татар телендә сөйләшсеннәр дип. Минем әти бер кич утыруда бер тарихын сөйләгән иде. Бәләкәй чакта апрель айында 1944 елда бәләкәй малай мәктәпкә бара. Әмма юлда 4 тукталыш ясый ул. Соңгы тукталышы конюшняда була, Тирес янында. Конюшня мәктәп кырыенда була. Ул бала апрель айында нәрсәгә ул тукталышларны ясый? Менә монсын Фатиха абыйның үзеннән сорасак дөресрәк булмасмы икән? Чөнки ул бала аягын җылыткан. Яланаяк барган ул куга. Ул бала яланаяк барган. Шушы әти шушы тарихны сөйләгәч, мин уйлаган идем инде. Ул бит инде әйберне бөтен кешегә җиткерергә кирәк. Шушы уйланың беренче сорауы шушы бәләкәй малай турында булды. Менә бүгенге көндә ул бәләкәй малайны без Үзебез белән алып килдек. Үзебез белән алып килдек. Тарихны үзебез йөртәбез без. Бик бәләкәй генә 83 яшында генә. Чакырып алыйк әле үзен, мәйдан ортасына. Мин сезгә бер шигыремне укып китәм. Шушы баш атышка карата әзрәк кенә.
Уйла әле. Уйла достым барсында. Уйласам достым барсында, жауабын табарсыңда. Бигрәк авыр сорау бирдең, баш жетмей ашыкларга, аның җавабы тоташа бит алдагы гасырларга. Әйдә җыелышып табыйк, шул сорауга җавапны. Тапкан җавабын бүлешербез, барыбыз булыр саваплы. Биргән сорауны ашыкладык, безгә булды зур сабак. Андый сораулы җавапларны әйләнеп кайтык кабат. Күп нәрсәләргә тап булдык, мондый сорау җавап белән. Яшәү өчен күпне белдек, ул бик кирәген беләм. Бу сорауларга җавап белән туташа безнең буын. Элемтәләрдә бәйләнеп, дуслыгы тора туып. Фатиха абый, әфәрин дип кенә әйтәбез, бу алкышларны сезгә тапшырабыз. Менә бер балны сезгә бирәсе киләйме? Киленгә тапшырабыз инде бер балны. Сезнең шигырь өчен. Әйе. Фатиха абый, кулыгызда саллы гына калынлыктагы китап күренә. Бик матур шигырьләрем шушы китапка язылган. Китабымны сезгә бүләк итеп калдырам инде. Кайчаннан бирле карап торам, Фатиха абый, бүләк итмәс микән дип. Ниһаять без Фатиха абыйның китабын үзебезгә бүләк итеп алдык. Чираттагы сорау, сулдан уңга 12-нче сан 7 хәреф. Анар шәшәген. Ничек атыйлар? Гөлнара. Гөлнара. Һәм ул дөрес, бер балны без сезгә чын күңелдән тапшырабыз. Менә Гөлнара белән Хәмин күпме таныш? Бер елга гына якын таныш әле без белән күпме яшьтәйме? Аның шикелле бер кайчанда минем ишеткәнем юк кайнанасын мактаучыны һәм кайнатасын мактаучыны. Алар бик тырыш кешеләр. Мин аларга кунакларга да барырга туры килә инде. Менә мин килгән саен аның кайнанасы бакчада каядыр кайный. Менә мин аның артыннан өлгереп тә булмый, шундый тырыш кешеләр бит инде алар, ул яшьтә кешеләр. Без анардан үрнәк алып, аның тәрбиясен алып, менә электән бит инде минем әни әти укуга басым ясадылар. Менә мин монда авылга инде төшкәч, инде әни әтинең тәрбиясен алып дип, менә аларның тырышлыгын аласы килә инде. Әгәр дә Гөлнара эшне пыштырмаса, безнең эш бер вакытта да алга бармас, без үз казаныбызда гына кайнап ятыр идек. Димәк, Гөлнара, сез чыннан да бу төркемнең йөрәге? Әйе. Мөхтәрәм кызлар, нәкъ шушы мизгелдә мин бераз гына тукталыш ясап алырга тәкъдим итәм. Ни өчен дисәгез, без баш ваткычның яртысын чишеп тә өлгергәнбез. 4 бал иясе. Иң беренчеләрдән булып басып тора ул безнең гүзәл ханым. Сез балкышлар сезгә. Һәм шулай ук инде 1 балга артыграк Гөлнара Фатрахманова 5 бал. Әлегә сезне уздырып, лидерлыкны алып баручы кызыбыз Сыр Алихәсе Гүзәл Садыкова 7 бал. Уеныбызны алга таба дәвам итәрбез. Чираттагы сорауны яңгыратам. Өстән аска 11-нче сан 8 хәреф. Милләттәшләребезне берләштерүче тапшыру. Гүзәл ханым. Татарлар дип уйлаган идем. Татарлар дип уйлаган игез һәм уйлаугыз сезнең бик дөрес булган. Бу балны алып та килә ул сезгә бу җавабыгыз. Татарлар дөрес. Сулдан уңга 13-нче сан 7 хәреф. Зур сәүдә базарын ничек атыйбыз? Гүзәл булса була, булмаса юк. Ярминкә. Һәм ул дөрес. Дөрес, 1 бал сезнеке, Гүзәл ханым. Ярминкәләрдә катнашабыз дип әйттегез инде. Кайларга баргалыйсыз? Үзегезнең Саба җирлегендә генә буламы бу ярминкәләр? Юк, без Саба белән шикләнеп калмыйбыз, Рафил. Без әле күптән түгел Арчага барып кайттык. Арчада ул инде авыл хуҗалыгы ярминкәсе үзләрендә. Без анда аларның бер бизәкләре булып тордык. Бүгенге көндә безне Мәскәүгә чакыралар. Ярминкәгә. Фестивальгә. Бер фестиваль ярминкә булыр. Сезгә бар тик уңышлар гына, бер барып кайткач бу турыда зурлап сөйләрсез әле. Алла бирсә. Уңышлар үзегезгә. Чираттагы сорау сулдан уңга 19-нчы сан 5 хәреф. Төнбоек, ак төстәге лалә мәгънәләренә ия исем. Бу хатын кыз исеме, Гүзәл ханым? Лилия. Лилия.
Һәм ул дөрес. Шуннан да Лилия исеме 1 балл алып килә сезгә. Алкышлап җибәргәл үзенә. Саба сувенирлар ишетеп беләсездер. Алар бик матур мендәрләр эшлиләр, намазлыклар эшлиләр. Без әйтәм бит, бик оста кызлар бездә. Аларның шулай ук гаилә бизнесы инде бу. Лилия ул үзе. Лилия безнең узган елны хатын-кызлар ел хатын-кызы конкурсында бәйгесендә беренче урын алып кайтты. Һәм менә шушы эшләнмәләрен бик күп күргәзмәләргә алалар. Ничек шул чаклы өлгереп буласың ул? Афәрин үзегезгә алкышлар. Давам итәрбез алга таба. Өстән аска 14нче сан 5 хәреф. Кызлар, бу авыр сорау. Шуңа күрә бу сорауга җавапны белгән уенчыбызга кызганмыйм 2 балл. Эшсез юка пальто. Эшенә мамык куймый гына киң итеп теккән элекке милли үз киеме. Милли үз киеме бу. Хәзерге җәйге пальтога бераз ошап тотыра. Казан татарларының онытылып барган җәйге киеме дип атасак дөрес булыр. Ирләрнеке кара яки кара су җирлеккә сизелер-сизелмәс кенә буй төшкән тукымадан озын кайтарма якалы, ачык изүле итеп теккәннәр. Казан арты авылларында өлкән яшьтәге ир-ат кигән моны. Хатын-кызлар кигән, хатын-кызлар өчен вариантларда бар. Җилен. Җилен 2 балл сезнеке дип Гөлнара ханым. Җилен. Өстән аска 15нче сан 5 хәреф. Әхмәт Ерикәй шигырендә төшеп калган сүзне белергә кирәк. Матур кызларны күргәндә ярсып тибә йөрәгем. Берсе алма, берсе хөрмә, берсе кура җиләге. Өчесе дә бигрәк нинди? Шибәр. Шулай булмый. Кызлар нинди була инде? Кызлар шибәр була. Һәм шуннан да җавап дөрес 1 балл. Гүзәл ханым сезнеке. Сезнең оешмага йөри торган кызларның барысы да шундый шибәрме соң ул кызлар, ә? Әйе. Сезнең шикеллеләр. Безнең берсе шибәр. Әйтеп бетергесез. Карагыз әле, монда яшь аермасы бармы соң сезнең? Яки төрле яшьтәге кызларда? Хатын-кызлар өчен яшь шикләве юк. Безнең мәсәлән 20 яшьлек кызлар да бар безнең оешмада. Бар шулай ук безнең 65 яшьлек Зөлфия апабызда. Ул гомер буе төрле профессиялар алмаштырган һәм бары тик пенсиягә чыккач кына аны кул эшенә тарткан. Менә Гүзәл ханым алдан күрсәтеп киткән светильниклар, курчак һәм анда ябалак бар. Ул аның кул эшләре. Без аны үзебезнең төймәбез дип йөртәбез. Төймә? Әйе. Ул менә шундый позитив хатын, шундый позитив апа. Иртә баштан иң беренче безнең инде Instagram шәһәрләренә кереп, Telegramга кереп, сәламләп, безгә бүгін инде көне буе хәерле юллар теләде, уңышлар теләп калды. Зөфия апа, сиңа бик күп зур сәламнәр. Сәламнәрне алдыгызмы, Зөлфия апа? Я кызлар сезгә сәламнәр җиткерде. Һәм алкышлап та куйды әле сезгә. Мәскәүгә барабыз дигәч, санаторийга бармый, сезнең белән Мәскәүгә барам ди. Путевкасын калдырып. Путевкасын калдырып. Менә шундый. Һәм тагын бер әйбер әйтеп үтәсем килә. Безнең оешма бит ул әйләнә тирәгә генә яхшылык китерми. Ул бик безнең үзебезгә дә файда китерә. Без хатын-кызлар үзара энергия алышабыз. Хатын-кыз өчен ул бик кирәкле әйбер. Хәзер бит кичә турылар бетерелде. Андый нәрсә юк. Без шуңа күрә җыелганда бер-беребез белән гәпләшеп, сөйләшеп, спорлашып, күңеләшеп, шулай итеп үзара җылап та алабыз, җырлап та алабыз. Һәм иң мөһиме, монда Зөлфия апаның ире бик мөһим сүз әйтте. Зөлфия апаның битендәге җыерчыклары беткән ире аңа бик зур комплимент ясады. Һәм шуның өчен дә ул Зөлфия апага бер вакытта да каршы төшми. Хәзер без аны кайсы чарага чакырсак та, ире мин сине алып барабыз дип кенә тора. Без хатыннарны яшәртәбез. Сүзсез бу. Сүзсез. Андый-мондый минем дә хатын олыгаеп китсә сезгә җибәрермен әле. Әлбәттә. Сез аны хәзер үк җибәрегез. Ул бер вакытта да олыймаячак. Гелеш булачак. Болай да өйдә торганы юк, әле өйдә торсын әле. Рәхмәт кызлар. Дәвам итәрбез алга таба. Сулдан уңга 21нче сан 6 хәреф. Үткәннәрдән киләчәккә тәрәзә. Нинди сүз белән атарга мөмкин бу әйтемне? Үткәннәрдән киләчәккә тәрәзә бу. Нәсел,
ыру тарихы. Güzel сыр алихасы. Шәҗәрә. Шәҗәрә. Һәм ул дөрес. Бер балны без сезгә тапшырабыз, Гүзәл ханым. Менә шираттагысы шулай ук шигъри юллар. Мин моны шигъри юллар дип кенә әйтмәс идем. Резда Вәлиеваның бу шигыренә җырда иҗат ителгән. Айдар Галимов башкара бу җырны. Кайсы төбәк турында сүз бара? Ана минем гүзәл ягым, гүзәл тагым. Минем гүзәл ягым, бу киңлекләр кайда тагын? Дулкын иген кырларым, алтын куллы улы кызларым, мәңге сүнмәс йолдызларым, сезгә минем йөрәк җырларым. Бер балны тапшырабыз, шуннан да соба. Менә монда бер айрым музыкаль номер тыңлап китәсе килә. Безнең Гүзәл ханым бик оста җырчы. Шуңа күрә аны тыңлап китәргә тәкъдим итәм. Без бик теләп. Тормыш сәер насип ярым, тиядә өлешеңә. Әйләнә ул бу дөньяда иң кадерле кешеңә. Насип ярым, балакаем, гомеремнең агышы, шул буладыр хатын кызының бәхет тулы язмышы. Насип ярым, балакаем, гомеремнең агышы, шул буладыр хатын кызының бәхет тулы язмышы. Мин яраткан, яр үстергән, рәхмәтем кайнанама. Тигез тату яшәү рәхәт, буш көнлек дөньяда. Насип ярым, балакаем, гомеремнең агышы, шул буладыр хатын кызының бәхет тулы язмышы. Насип ярым, балакаем, гомеремнең агышы, шул буладыр хатын кызының бәхет тулы язмышы. Булганнан була инде. Гүзәл ханым, бер бал сезгә. Шушы матур җырлар дулкынында уеныбыз алга таба дәвам итә. Һәм чираттагы сорауны яңгыратам. Сулдан уңга 20-нче сан 5 хәреф. Саба районындагы авыл. Гөлнара ханым. Юлбат. Юлбат. Туры килә әлбәттә. Гүзәл ханым булса була. Саба районындагы авыл Са дип башлана. Ник Сатыш дип белисез? Чөнки безнең шушында, шушы Сатыштан Хәяттә бер кызыбыз бар. Шуңа да Юлбаттан юкмы? Юлбаттан да бар. Нишләп менә Юлбатны куймыйбыз, без анда Сатышны куябыз? Менә белим ник шулай куйдыгыз микән? Ярар, менә шуңа күрә Сатышны куйга әле. Бер балны сезгә бирәс килә бит. Бер бал сезнеке, Сатыш, дөрес. Сатыш авылы Безнең мәдрәсә белән бик таныш. Безнең мәдрәсә бар. Ул мәдрәсәгә хәзер инде бик күп еллар. 200-дән артык. 200-дән артык аңа хәзер. Һәм берничә ел элек аңа реконструкция ясап, анда безнең хәзер интерактив музей урнашкан. Бу мәдрәсәнең тарихын әйтеп китсәк, монда аның эшләү дәверендә 300 шәкерт монда белем алган үз заманында. Хәтта Сатыш авыл турында Мөхәммәд Мәгдиевнең истәлекләрендә бар легендар авылларның берсе Җавап Мөхәммәд Мәгдиевнең әтисе шул Сатыш мәдрәсәсендә белем алган. Сез бик күп беләсез. Әлбәттә. Афәрин. Чираттагы сорауга вакыт җитте. Өстән аска 17-нче сан 5 хәреф. Тирә-юн, чылганыш, тирәлек. Башка төрле ничек атарга мөмкин? Сез бер нәрсәдә кайнысыз. Даирә. Әйе шул, Гүзәл ханым, әйе, дөрес. Бер бал сезнеке, даирә.
тапшыруны караучылар инде хәзер кызыксынып та утыра торганнардыр. Бу төркемгә, бу оешмага ничегрәк кирип була микән дип, берәр мәгълүмат бирмәсләр микән диючеләр бардыр. Безнең чыннан да оешмага кирергә бөтен кешенең дә мөмкинлеге бар. Безнең үзебез Хаят Саба ру сайты бар. Шунда махсус бит бар, анда анкетаны тутырып, сайт аша җибәрергә була. Һәм без шул анкетаны карап, җавап язабыз. Һәм шулай ук безнең Instagram шелтәрендә дә битебез бар. Әгәр дә безнең оешмага керәсләре килә икән, кушласлары килә икән, бу хатын-кызлар өчен дип уйламагыз. Монда ир-атлар да керә ала. Сез киңәергә исәпләп торасыз. Әлбәттә. Менә безгә күптән түгел курайчылар чыкты әле. Сезнең оешмага безнең дә кызлар керәсебезгә дип без бик теләп бөтен кешене дә кабул итәбез. Рәхим итегез. Үстән аска 18нче сан 5 хәреф. Күңелен, сәләтен биреп эшли торган кешене ничек атыйбыз, Гүзәл ханым? Тырыш. Тырыш. Шуннан да шулай. Тырыш, 1 балл сезнеке, афәрин. Уеныбызның ахыргы соравы, кызлар, игътибар, сулдан уңга 22нче сан 6 хәреф. Сезнең оешма Хаят дип атала. Кызлар, ни хәл бу? Ишегездә бер юл бастыгыз түгелме? Бу бит безгә бик таныш сүз. Юктыр, бер дә таныш түгелдер. Нәрсә соң? Безнең бөтен яшәвебез шушыннан башланган. Тормыш. Шулай булмый. Кызлар, ишегезгә дә бер шарбалны бирәбез. Тормыш! Ниһаят, уеныбыз азагына якынлашты. Кемнең ничә балл җыйганын карап алырбыз. Бүгенге уеныбызда 8 балл иясе Гөлнара ханым, ул да сез. Алкышлар сезгә. 10 балл иясе Гүзәл Садыкова. Һәм инде менә ахырга табагына шул чаклы сорауларны шикләп аткан сыман гына ватып барган шикелле менә җәһәт кенә җавап биреп барып, 13 балл иясе булды. Гүзәл ханым, булса була сездән, булса була. Алкышлар сезгә. Нәкъ шушы мизгелдә мин сезне бүләк киштәсе янәшәсенә чакырам. Рәхим итегез. Ныклап. Опа. Ага, автомобиль. Ага. Так, 1ме, 6ме, 4ме. Беренче номерлы сан. Гөлнара ханым, беренче номерлы сан астында безнең кәхвә тегермәне. Әлбәттә инде иртә белән сагать 5тә торгач, кәхвәне менә шушы тегермән аша тарттырып ишеп куйсагыз, көнегез шул чаклы рәхәт, шул чаклы җиңел, һәм шул чаклы җиңел үтеп китәчәк. Менә бу бүләкне башваткыч тапшыруы һәм Яңа Гасыр телерадио компаниясе сезгә тапшыра. Рәхмәт. Минем беренчедән бик зур рәхмәт әйтәсе килә Ходай теләгәйме. Безне барлыкка китергән өчен, икенчедән әти-әнигә тәрбияләгән өчен, өченчегә бүгенге көнгә Татарстанга рәхмәт әйтәсе килә. Мине каршы алган өчен, шушы республикада эшемне дәвам итәргә ярдәм иткән өчен әйтәсем килә. Яннары бөтен кызларга, безнең командага зур рәхмәт әйтәсе килә. Без 3 генә, 4 генә түгел, без 50 кеше. Шакырабыз Сыр Алихәсен, менә шушы бүләк киштәсе янына. Рәхим итегез. Китте. Эй, смайликка гына төшмәсә ярар. 4нче сан астындагы бүләк сезнеке. Сезгә менә шушы электр чәйнеген без тапшырабыз. Беләсезме, нәрсә кирәк? Менә Гөлнара ханымга бит инде кәхвә тегермәне эләкте. Шушы чәйнекне иртә белән алып, Гөлнара ханымга китәсез дә, кәхвә тегермәненнән чыгарган кәхвәне менә шушы чәйнектә кайнаган тәмле су белән кайнатып ишеп җибәрәсез. Килештек? Килештек. Әйе, бу бүләк сезнең кулларга. Алкышлар үзегезгә. Барлык авылдашларга, туган тумачаларга, әлбәттә үзебезнең хәләҗифетләребезгә, балаларны алып калган әти-әниләребезгә, әнкәләребезгә ялкынлы кайнар сәлам, алга таба да бергәләшеп эшләргә язсын. Һәм инде нәкъ шушы мизгелдә уеныбызның җиңүчесе булса була Гүзәл ханымны чакырасы килә. Рәхим итегез. Гүзәл ханым, Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясыннан әзерләнгән менә шушы үз пешергечне без сезнең кулларга тапшырабыз әлбәттә. Җиңүчегә без тәкъдим итәбез супер уен.
Рафил, шундый мәкаль бар, бугана канагат булдылар бит. Ак машина белән килдек. Шулаймы? Әйе, лучше шуның багажнигына монга салып кайтып китим. Нишәтсәгез итегез, бүләк сезнеке. Әйдә инде. Рәхмәт, рәхмәт. Рәхмәтләребезне әлбәттә инде безнең җитәкчеләребезгә җиткерәсебез килә. Менә без бит инде алар булмаса шушы ук дәрәҗәгә килеп тә җитә алмаслык бәлки. Шулай ук өйдә безне барлап калган, безне узатып калган кызларыбызга, менә безне алар ничек матур итеп узаттылар бүген, аларның әйберләрен күрдегез, кул эшләрен. Кызлар, сәлам барыгызга да. Сезгә бик зур рәхмәт. Киләчәктә шулай бергә булыйк. Шулай ук әти-әниләргә, тормыш иптәшемә һәм бердән-бер балам кызыма сәлам кызым. Мөхтәрәм телевизор караучылар, шушының белән баш ваткыч тапшыруның бүгенге чыгарылышы тамам. Бүгенге уенда катнашкан, Саба якларыннан килгән Хаят хатын-кызлар оешмасы кызларына олы рәхмәтләребезне җиткерәбез. Һәм нәрсә дип әйтик, эшләрендә бары тик уңышлар һәм бары тик алга. Киләсе очрашуларга кадәр исән-сау яшәгез. Сау булыгыз!